Ураза тоту һәрбер мөселман балигъ булган һәм үз акылында булган кешегә фарыз була. Шуңа күрә һәрбер Аллаһ Тааланы таныган кеше һәм инде ул балагат яшенә җитсә, ягъни совершеннолетний русча әйткәндә булса һәм үз акылында булса, ул кешеләргә ураза фарыз була. Иң беренче ураза тоту Аллаһ Тааланың ул фарызы. Чөнки Аллаһ Таала каршында иң яраткан гамәл ул фарызны үтәү. Шуңа күрә ураза тотучы кеше иң беренче аңларга тиешле ул Аллаһ Тааланың фарызын үти. Һәм инде Пәйгамбәребезнең хадисләрендә килә, Рамазан аенда җәннәт ишекләре ачыла, җәһәннәм ишекләре ябыла, шайтаннар багауга бәйләнә дип килә. Ягъни булар бөтенесе дәген Аллаһ Таала бу айны ярата һәм бәндәләрен бу айда аңар якын айларын, гыйбадәт кылуларын тели һәм аларга җәннәт вәгъдә итә, җәһәннәмнән котылуны вәгъдә иткән шикелле мәгънә дә. Шуңа күрә кеше тырышырга тиеш шушы айны гыйбадәттә үткәрергә. Һәм иң олы гыйбадәт бу айда ул ураза тоту.